Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Татарстанда коронавирустан 13-нче үлем очрагы теркәлде. Авыручылар саны буенча уңай якка үзгәрешләре бармы? Табибларга өстәмә түләү, медицина учреждениеләрендә хезмәт күрсәтү бу темалар буенча шәһәрдәшләрнең сорауларына республика прокуроры һәм сәламәтлек саклау министры җавап бирде. Шишмә ташландык хәлдә. Активистлар Боровецкий ширкәве янындагы шишмәне тәртипкә китерү өчен финанс ярдәм эзли. Соңгы тәүлек эчендә Татарстанда COVID-19 белән зарарлануның 40 яңа очрагы расланган. 23 июньгә республикада коронавирус белән авыручылар саны 4271-гә җитте. Шулда COVID-19 диагнозы тагын 8 кешедә ачыкланды. Авыручыларның гомуми саны 682-гә җитте. Татарстанда коронавирустан 13-нче үлем очрагы теркәлгән. 11 июньдә Чистайда яшәүче 57 яшьлек ир-ат вафат булды. 1 июньнән башлап пациент Чистайның вакытлыча йогышлы авырлар госпиталендә 2 яклы пневмониядан дәваланган. Татарстанда күп функцияле үзәк филиаллары 24 июньдә килүчеләрне кабул итмәячәк. Бу көн минем документлар офислары өчен ял көне булачак дип хәбәр ителә Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталында. Эш графикы җиңү парадын үткәрү белән бәйле рәвештә үзгәртелгән. 24 июнь хезмәт хакын саклап калу белән ял көне дип игълан ителде. Шулай итеп, агымдагы атнада җиңү парады үткәрүлегә бәйле рәвештә Татарстанлыларны өстәмә ял көне көтә. Вузлар абитуриентлардан документлар кабул итә башлады. Илнең 54 югары уку йортына документларны дистанцион ысул белән бирергә мөмкин. БДИ нәтиҗәләре әзер булганнан соң баллар автомат рәвештә вузларга тапшырылачак. Кабул итү комиссиясе студентларны конкурс исемлекләренә бүләчәк. Югары уку йортына онлайн керү сервисы аша абитуриентлардан бакалавриат һәм белгечкә укырга керү өчен гаризалар кабул ителәчәк. Бигештә авиарейслары яңартылды. Чаллылар Санкт-Петербургка туры рейслар белән оча алачак. Очышлар атнага 5 тапкыр дүшәмбе, чәршәмбе, пәнҗешәмбе, җомга һәм якшәмбе көннәрендә башкарыла. Рейска Boeing Победа авиакомпаниясе хезмәт күрсәтәчәк. Самолетта барлыгы 189 пассажир креслосы бар. Шолыга эш визиты белән Татарстан Республикасы прокуроры килде. Илдус Нафыйков берничә медицина учреждениесендә булды. Шәһәр хастаханәләре хезмәткәрләре белән очрашты. Шулай гомуми мәсьәләләр буенча гражданнарны кабул итте. Тулырак алдагы сюжетта. Шәһәрдәшләрнең сорауларына Татарстан прокуроры Илдус Нафыйков ва шулай ук республиканың сәламәтлек саклау министры Марат Садыков җавап бирде. Очрашуга медицина хезмәткәрләре, пациентлар һәм аларның туганнары да килделәр. Прокурорга йогышлы авырлар хастаханәсендә вафат булган пациентның хатыны Валентина Слепушкина мөрәҗәгать итте. Наши права были нарушены. Нас не слышали и не слушали. Я, во-первых, обращалась и на горячую линию, и в СМИ обращалась. Нам обещали помочь, но никто нас не услышал. Вот этот вопрос у меня там написано. Еще был у нас ковид или не было ковида? Значит, то придет врач лечащий, говорит, у вас коронавирус, завтра вас выписываем. На второй день приходит заведующая. Ложная информация. Вы знаете о том, что приказом Минздрава ведомственная комиссия уже работает раз. Но я привлеку, чтобы у вас даже сомнений не было, привлеку специалистов из других субъектов Российской Федерации. Кайбер сораулар медперсоналга тиешле өстәмәләргә кагылды. Илдус Нафыйков кайбер проблемаларны контрольдә алдык, икенчеләре урында ук чишелде дип аңлатты. Сегодня проблем, в частности, озвучивали вопросы, вот, допустим, водители скорой помощи, они подходят под выплаты, да? А водители, вот, которые перевозят больных, приходится перевозить на какие-то обследования. И вот часть больных надо возить на КТ или возить на гемодиализ, потом возвращать. И они тоже контактируют с коронавирусами. Они подпадают под выплаты. Такие вопросы каждый раз они возникают все новые и новые. И они, конечно, все эти вопросы отрабатываются. Шулай ук Татарстан прокуроры йогышлы авырлар хастаханәсендә 5-нче шәһәр хастаханәсендә һәм БСМПда булды. Илдус Нафыйков Чаллыда профессиональ табиблар эшләвен билгеләп үтте һәм коронавирус белән хәл тотырлык авырлар саны артудан туктады дип ышандырды. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Шишмәне коткарыгыз, безнең редакцияга битараф булмаган чаллылар мөрәҗәгать итте. Боровецкий ширкәве ортында урнашкан шишмә милли һәйкәл булып тора, әмма ул чүп-чарга күмелгән. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Видите, не только бетон, а вот все остальное, что там вот и глина, и эта часть уже закрыли. Видите, проток изменился уже, идет туда. То есть, сами видите, уже изменяет русло. Боровецк ширкәве ортындагы шишмә инде күренми диярлек. Ул чүп белән һәм төзелеш чүп-чары белән күмелгән. Активистлар ярдәм сорый. Куда только не обращались. Мы исполком, автозаводский исполком обращались. Обращались в экологию города, мэрию ходили. Только обещаниями и отделались, больше ничего не сделали. Единственное то, что повесили вот табличку, больше ничего. Обещали здесь благоустроить, то есть обещали, что выделят средства финансовые. И вот ждем пока обещанного уже 3 года. Бу чыганактагы су уникаль, чиста һәм йомшак, суда тоз да азрак. Шишмә территориясе су саклау зонасы булып тора. Димәк, 50 метр радиуста бернинди корылма да булырга тиеш түгел. Шуңа да карамастан су объекты тирәсендә коймалар тора. Узган ел бу урынга экология идарәсе хезмәткәрләре чыккан. Бу су эчү куркыныч булырга мөмкин ди белгечләр. Шишмәне әле торгызырга була һәм активистлар моны үз көчләре белән эшләргә әзер. Шәһәр хакимиятеннән дә ярдәм сорыйлар, әмма әлегә шишмәне төзекләндерүгә акча юк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Начар исле фатир Зять поселогының 19.01 күп катлы йортында яшәүчеләр үз торакларын шулай дип атыйлар. Чаллыларның сүзләренә караганда, 1 айдан артык подъезд һәм фатирларда начар ис тора. Хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгатьләр нәтиҗә китермәде ди шәһәрдәшләр. Урынга хәбәрчебез чыкты. Менә хәтта ишекләрне дә ачып калдырабыз. Ни өчен? Чөнки подъездда мөмкин түгел. Һава юк суларга, шул хәтле ис таралган, салсы ис. Начар ис урамны, подъездны һәм 1-нче каттан алып 15-нче катка кадәр фатирларны биләп алган. Бездә бер проблема бар, ул подъездда һәм квартиралардагы бик әшәке салсы ис. ЖКХ начальнигына да мөрәҗәгать иттек. Ул аңлата, монда яшәүчеләр унитазга чүпрәк ташлыйлар һәм шул тыгыла дип. Ләкин моңа кадәр дә бит инде ташлаган кеше ташлагандыр аны, ләкин ул тыгылмыйдыр һәм монда ис юк. Гүзәл Әхмәтҗанова канализация трубалары урнаштырылган техник кат астында тора. Шуңа искә чыдарлык түгел ди. Дома находиться невозможно, спать невозможно из-за вот этого стоячего запаха. Если закрывается домофонная дверь, то все идет просто по квартирам. Открыть окна невозможно, потому что открыты окна, и если вы заметили на техническом этаже тоже, все идет просто-напросто в квартиры. Запах настолько стойкий, что даже вся одежда, которая висит в шкафу у нас, она просто-напросто воняет общественным туалетом. Начар ис 19.01 йорты янында урнашкан даруханәгә дә барып җиткән. Невозможно. Утром открываем дверь, все жалуются, задают вопросы, почему у вас так пахнет. Во-первых, сами понимаете, какой запах. Во-вторых, еще аптечный запах. Утром я вообще не могу здесь работать. Мы открываем полностью настежь. Но сейчас лето, еще как-то, как сказать, сквозняк. А когда будет прохладно, я даже не знаю. Вилю идарәче компаниясының директоры Людмила Уткина сүзләренә караганда, әлеге проблема турында беләләр. Көн сайын сантехниклар канализация трубаларын чүп-чардан чистарта. Мы игрушки оттуда вытаскиваем, детские. Ну это куда годится? Мама-то для чего? Мы каждый день вытаскиваем оттуда тряпки. Мы женские прокладки вытаскиваем, мы вытаскиваем памперсы оттуда. Мы уже с весны не успеваем вытаскивать. Вчера вытащили, прочистили, все. Сейчас заново уже еще 2 установки доделают, еще будут чистить. Әгәр халык канализацияга чүп-чар яки ире азык-төлек калдыкларын ташлый икән, бу бөтен йортның канализация системасы тыгылуга китерә. Шуңа чүп калдыкларын чиләккә ташларга кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. У вас есть уникальный шанс выгодно инвестировать денежные средства в недвижимость, купив земельный участок в коттеджном поселке Гренландия. Коттеджный поселок находится вблизи национального парка Нижняя Кама. Реализовано более 20% земельных участков. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28.
Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета, крупнейший вуз Закамского региона, ведет набор студентов по направлениям высшего образования всех уровней подготовки, а также среднего профессионального образования. Более 900 бюджетных мест. Набережно-Челнинский институт КФУ. Университет надежных перспектив.